Сырлау kitapşırığın başlayız. Şimdi 3. sezonun 7. çıkarılışı deyip ilan edeyim eli. Min tapşırığını alıp barışı Rifat Zaripov hem pult karşında durgan DJ'imiz DJ Ayon. DJ Ayon, Kazan in the mix. Şimdi benim bilen Ayon bilen tanıştık. Hürmetli oyuncularımız bilen de tanışıp uzayık eli. Birinci oyunçumuz bizning Irak oralarını yakın edip kelgen dostumuz İlnaz. Tanışır için ihtibar ekranlarda. İlnaz Hismatullin, Minzele'den үйленген, turmuş iptaşı bilen kız bala terbiyeliler. Minzele medeniyet yurtunda işli, hıyalı tanılgan jırşı bulu, hobbi, hokkey, güreş hem meclisler alıp baru. Etisinden ürünek ola, divizi yigit kişiga 70 türlü hünerde os. İlnaz, senin de ekranlarda koradık, anketlarını deyip ettik eli. Sana şunday soru birasik ile. Sen nerseden korkasın? Korkan evrim samolyot benim. Samolyotta şorga korkan men. Samolyotda şarga korkasın. Nersesinden korkasın? Çüp gider deyip korkasın. Düşüp gider dep korkam. Düşüp jitmez dep korkam. Çüp gitmez deyip korkasın. Ansı da var. Olaysa samolyot alma indi, maşinada gına yürüsün. Maşina. Maşina yaki poyez. Oңышлар тілейбіз сеңа. Рахмат. Ең мөһиме ойында қорқмасқа болсын. Ярар, көшәбіз танышуыбызны дәвам итәбез. Шулай ук шундай җитди генә, бик урыс әйтмешле серьезный гына булып утыра торган җегетебез Динар. Танышыр өчен игътибар экраннарда дуслар. Динар Мингалиев, яршаллы егете, буйдак, лагист булып эшли, парашют белән сикергә хыялана. Җыр аңа хобби, әти-әнисен югалтудан курка. Динар гадилекне ярата һәм тиз кызып китүчән. Девизы без булдырабыз. Динар, каралы. Сине тыңладык та парашютта сикерәсе килә дигәнсең. Сынап торгандай хыяллар бар. Шундый хыял бар да. Качанрак бу эшне башкарырга дип уйлыйсың инде? Белмим инде баштан гаиләләр корыйм, балалар тудырыйм, аннары сикерсәң дә була инде. Кем белгән, парашют ачылмаска да может бит. Парашют алышылмаска. Менә синең ачылса, ачылмый түгел инде, ачыла инде ул барыбер, ачылса төшәрсең. Минем дә парашюттан сикерәсе килә. Ну, менә мин төшеп җитмәм дип куркам, шул җил белән китәрмен шикелле. Виз җитмәү сәбәпле. Ну, сиңа уңышлар телибез. Алга Динар. Алкышлар. Уңышлар. Көшәбез, танышуын дәвам итәбез. 3-4-5 егет арасында бердән бер гүзәл шибәр кызыбыз, ул да булса, азнакай якларыннан килгән сылуыбыз Ландыш. Танышыр өчен игътибар экраннарда дуслар. Ландыш Ильясова, Ознакай районы Сарлы авылыннан, Кияүдә, Әлмәт шәһәренең музыка училищесын тәмамлаган. Хобби бәйрәмнәр алып бару, бала чакта атлар яраткан һәм үз заманында ат көтүче булырга хыялланган. Тормышта әнисеннән һәм әнисенең сеңлесе Гөлшәшәк апасыннан үрнәк ала. Ландыш, каралы, синең биография бик көчле икән, да бик тыңлап тордык та, ат көтүчесе буласы килә дигәнсең. Ник ул һөнәрне үзләштермәдең син, Кечкенә чакта бик атлар ярата идем мин. Һәм инде әти-әниләргә дә мин ат көтүчесе булам дип әйтәем. Бөтен туганнарга миннән көләләр иде. Шуннан соң инде үсә, еллар үткән саен ат яратмыйм һәм мин псиләр яратам. Пси көтүчесе буласың киләме хәзер? Юк инде, минем профессиям икенче, псиләргә күчтем аттан. Ярар, бик әйбәт уңышлар булсын. Һәрвакыт әлбәттә инде хайваннарны ярату, аларны үз итү, ул инде күңелеңнең җылылыгы, йөрәгеңнең барлыгын белгертә торган нәрсәләребезнең берсе. Уңышлар телибез Ландыш сиңа. Һәм без күчәбез инде 4нче уенчыбызга. Ул да шулай ук безнең инде Циста якларыннан килгән егетебез Илназ була ул. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Илназ Гыйбадуллин, Чистай шәһәреннән, өйләнмәгән, балалар бакчасында массажист булып эшли. Киләчәктә ныклы гаилә корырга тели. Илназ бийеклектән курка, ярдәмчел һәм ышанучан. Әнисеннән үрнәк ала. Девизы бу дөньяга килгәнсең икән, кеше булып кал. Илназ, син әле өйләнмәгән әйме?
Әйе. Өйләнмәгән. Менә кашан гаилә кырга уйлыйсың? Бармы сөйгән ярлар, мәхәббәтләр, любовь, мобёв? Сөйгәннәр бар. Планнар кырам будущего. Башта аякка басып, Алла бирсә, Алла теләсә, акчалар эшләп, квартиралар алып. Бу ничә елда? Бер 15-20 елдамы? Юк, бәлки бер 5 елдан. Бер 5 елда. Планнар бар әйе. Планнар шундый. Әйе. Инде куйган максатларыңа үрләп теләгән теләкләреңә Рәхмәт. ирешергә насыйп булсын, гаиләң булсын, балаларың булсын, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Һәрберегезгә дә дигән теләктә без сезнең белән таныштык. Хәзер инде Аллага тапшырып, беренче турыбызны башлап та җибәрәбез. Эфир алда беренче тур көтә. Беренче турны аңлатып үтәм, уенның кагыйдәләре булай. Менә сез күреп торасыз, зур экран артта. Мин анарга арка белән, арт белән торам. Анда хәзер җырчылар пәйда булачак. Шул җырчыларны сез танысагыз, урыннан кычкырмагыз, мин бит күрмим. Кулны күтәрәсез дә, аның яки берәр популяр җырын, яки каян икәнен, ничек тә булса, аны сез миңа аңлатырга тиеш буласыз. Әгәр мин җырчыны табам икән, дөрес җавап әйтәм икән, сезгә 10 балл була. Аңлашылды? Җип җиңеләй уенның кагыйдәсе. Компьютер, экран, бир әле безгә. Мин белгән берәр җырчыны. Так, беренче кулландыш синнән булды. Бу җырчыбыз кем безнең? Каян, нәрсә җырлый? Нишли ул? Хатыны Гүзәл Уразова белән дуэт җырлыйлар алар. Хатыны Гүзәл Уразова белән дуэт җырлый булгач, Гүзәл Уразованың мин белгән бер генә ире, бүтән ире юк. Илдар Хәкимов, шулмы? Шул. Молодец, алай булгач сиңа 10 балл. 10 балл. Ага. Сез булай миңа серне бик тиз шишәсез әлбәттә, но бик әйбәт. Үзегезгә 10 балл истибез инде. Так, компьютер, күрсәт әле безгә чираттагы икенче җырчыбызны. Чистай җегете? Ага. Нишли ул? Бер. Ире Булат Бәйрамов. Ире бул. Сез монда ирдә хатын, хатында ир дип кенә сөйлисез. Булат Бәйрамов булгач бит инде билгеле инде кем икәне? Ләйсән Гимаева. Шулмы? Әйе. 10 балалайса. Дөрес. Ләйсән Гимаева так. Компьютер менә бит. Рәхәтләнеп дуэтларны гына карыйбыз, ире дә хатыны дип кенә сөйләшеп утырабыз. Шулай булгач инде дәвам итәбез. Өченче җырчыбызны да күрсәт безгә. Иң беренче кул синнән булды диләр. Ага. Эш бурышалым. Ничексең әле аны җыры? Менә ничексең әле? Әйе, мин белсәм мин әйткәндә булыр иманы. Атлар турында җырлый. Атлар турында җырлый. Нәфкать абый, нәфкать ниңа турында? Юк, эш ат турында. Юк, эш ат турында җырлый ул. Эш ат турында җырлый. Әйе. Белмим бит эш ат. Эш атны эш пушалым дия аларга. Пошалым дигәч кенә менә аңладым. Эш ат дигәч аңламыйча торадыр инде. Пошалым булгач инде бу безнең халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Әйе, дөрес. 10 балл, дөрес әйтәсез. Дөрес. 10 балл. Так, күчәбез компьютер әйдәле безгә тагын 3-нче, 4-нче җырчыбызны күрсәт. Илназ. Беренче клибы чыкканда NK турында клибы чыкты. NK турында клибы чыкты, беренче NK турында клибы чыкты. Җыры нинди ирек? Җыры. Тагын яңа җыры бар. SMS дип җырлый торган. SMS-лар укыган юк шул хәзер. Так. Шалтыратып кына сөйләшәбез. SMS. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә һич тә юк бер хәбәрдә. Сөю тапмыйм көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS? Җырла инде рәхәт. Көндә төндә йокламыйм бер төндә, Бер ишеткән юк шул. Приятно, конечно. Юк бер хәбәрдә. Хатын кызмы? Гөлназ Сираева что ли? Вот, Шулмы? баштай. Ай, молодец, менә бит. Җырны ишеткән юк менә син шаллар дип сөйли башлагач, нишләп тор сразу күз алдына килде. 10 балл сиңа. Һәм чираттагы җырчыбызны күрсәтегез дә безгә. Илназ. Яшьлеге бит тулы бер генә, уса икән тиз генә. Яшьлеге бит тулы гомерләрнең татлы мизгеле генә. Бусы кемнең ире? Хатыны Алсу Фазлыева. Әйтмәсәң дә беләм инде, яшьлек бит ул бер генә дип инде яшьлеген сагынып өзгәләнеп җырлаучы Азат Фазлыев. Ул 10 балл. Инде ниһаять беренче турыбызның да ахырына җиттек. Хәзер инде кайсыгызның ничә балл җыйганын
әйтер вакыт җитте. Минем уйлавым буенча безнең инде 10 бал Ландышта, 10 бал Илназда, 10 бал Динарда һәм 20 бал синдә, әйме Илназ? Шулаймы? Ай, бик уверенно торасың инде малай, 20 бал булгач. Авызлар йырык, рәхәт. Ярар. Күчәбез без хәзер икенче турга. Икенче тур, шулай итеп, хәзер шулай ук экран белән уйныйбыз икенче турны да. Монда игътибарлырак булыгыз инде. Хәзер экранга барыбыз да карыячак. Экранда төрле ребуслар, баш ваткычлар чыгачак. Сезгә шуннан барысын бергә кушып, нинди дә булса анда бер сүз килеп чыгачак. Шуны сезгә шишәргә кирәк була. Һәм беренче экранда безнең барлыкка киләчәк сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Игътибар экраннарга. Кул күтәрәбез. Илназ? Балет. Балет? Хореография. Ну, әйе, хореография. Татарчасын чыктылар әле. Бию. Молодец, бию, дөрес, 10 бал сиңа. 10 бал. Һәм инде икенче сорау, икенче бирем нәкъ шундый ук. Карыйбыз да тиз генә җавап бирәбез. Иң беренче кул тагын Илназдан булды. Таулар. Таулар икәнен күрәбез инде без аны. Тау. Белсәгез әйтегез. Давай Динар. Биеклек. Молодец! Әфәрин, биеклек кәмену. 10 бал шулай ук. Һәм инде өченче сораубыз астында танылган клиптан кадр барлыкка киләчәк. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк була. Игътибар экраннарга. Әйдә Илназ. Зөлфәт Зиннуров, Ага. халкым минем. Зөлфәт Зиннуров, халкым минем. Менә бу булай караганда да Зөлфәт Зиннуровка ошамаган бит. Менә Илназ кул күтәреп утыра. Илназ, әйдәле. Айдар Галимов. Айдар Галимов. Айдар Галимовның нинди җыры? Вакыт чыкты шул. Вакыт чыкты, әйтә алмадыгыз. Ну, әйтеп кара, монда инде вакыт чыкты безнең. Бәхет бит ул түгел микән? Бәхеттер ул бәлки дә. Кем җырлыйсың? Айдар Галимов. Ник Айдар Галимов түгел шул, Айдар Галимов булмады. Бу Илназ Бахның бер күрешү үзе бер гомер дигән җырыннан үзек иде. Ярар, кәефләрне төшермибез, әкренне алга барабыз һәм 4нче сорау 3 сүрәт. Аларны нәрсә берләштерә икәнен җавапны әйтергә тиеш буласыз. Ашыгып эшлибез, 30 гына секунд вакыт. Игътибар экраннарга. Динар, ну-ка. Химия. Молодец! Химияны бик әйбәт укыган ахыры. Химияны ничәле иде синең? Рифат абый, алтын медальгә бетердем мәктәпне. Алтын медальгә бетердең. Әйе. Молодец! Аның өчен бер бал бирим әле сиңа. 10 бал түгел, 11 бал сиңа, яме? Медальгә бетергәнең өчен булса. Әйбәт, алтынга бетергән ди, менә бит. Так, ярар. Инде бәлки бу уенны да алтынга җиңеп чыгарсың әле. 5нче сорау экранда соңгы бирем. Шулай ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табырга тиеш буласыз. Киттек. Илназ сингел иң беренче күтәрәсең кулны. Урман. Урман. Урманга түгел. Яз. Дөрес, яз килүе. Ай, молодец. Малай синең медальгә бетерүең юкка гына булмаган. Инде икенче турнада төгәлләп иң күп баллар син җыйдың буга ялгышмасам. Так. Шулай итеп безнең инде баллар буенча 2 турга да нәтиҗә ясап, Илназның безнең ничә бал дип уйлыйсың? 20 бал. Һәм инде кул шапсагы шатланып кына утыралар инде. Синеке ничә бал дип уйлыйсың? 40. 40. Әтеге берне кая куйдың? Берне ансу буми. Уми. 41 бал. Һәм Ландыш синеке 10 дөрес, 10 бал һәм инде синеке 20. Менә бит, үзегезнекеләрне онытмыйсыз икән. Молодец. Һәм шулай итеп без инде күчәбез, Аллага тапшырып, бисмиллаларыбызны әйтеп, 3нче турга. Менә
шулай итеп күтәренке кәеф белән без инде 3нче турыбызны башлап җибәрәбез. 3нче тур инде бик җиңел дисәк тә була, бик авыр дисәк тә була микән инде, кемгә ничектер, инде сез инде татар җырларын тыңлаган булсагыз, ул сезгә бик җиңел, бик җайлы булачак. Монда һәрберегезгә төрле музыкалар, төрле композициялар яңгырыячак. Сезгә бары тик шуны тыңларга кирәк була һәм кем җырлаганын, нинди җыр икәнен генә әйтергә тиеш буласыз. Һәм шулай итеп 10 бал отасыз инде. Илназ, дустым, синнән башлап җибәрик әле. Аягың бик җиңел булды. Шулай итеп, беренче җырны тыңла әле. Кем җырлый икән? Нинди җыр микән бу? Әллә ишеткән дә юкмы? Юк. Ишеткәнең бар инде синең аны. Башка да килми. Юк, башка да келмей. Кем җырлаганы? Кыз да, егет тә икәнен дә белмисең хәтта. Ну, кыз кеше җырлаганын Кыз беләмен. кеше җырлый. Җавап 1, Юк. 2, Җавап юк. 3. Ишеткәнең бар иде. Balan aşık, aşama bir gözüm. Aşık olanın demeleri ömürge kalı singip. Ишеткән булгандыр әйме? Илмира Сулейманованың матур җырышыннан да балан ашы шул балам дигән җыр булды. Ярар, әкрен генә алга барабыз, тыңлап карыйк әле. Бәлки буларны белерсең. Зинера Ризат Рамазановлар. Әйе, җыр. Җырның исеме Җырның исемен әйтсәң, бит инде уже 10 бал синеке, 5 булды. Менә нәрсәләр яз җиткәч була инде ул. Или көз җиткәч була мәле ул. Яз. Или җәйкене буламы? Шәшәк турында әйтәм инде булышам үзеңә. Шәшәк ата инде ул нәрсәләр? Ромашкалар. Ромашкалар да инде сиңа тагын әйек. Тагын. Шәшәк. 1, 2. Шәшәкләрне уйламайын син, менә агач та шундый була. Кайыннар. Estağfirullah, Rasim abinin kıt bulmadı bitindi bu. 1, 2, 3. Yanımda seni var yanımda, sivrilen tuğlu kömürler. Bulan iken bulan bəxtike, siz yaratkan apar sirinler. İştkenin var mı? No, Rizat bile siniri digenin işin bulsa da bir 5 bal verəbiz insiga, ya mı? Onu bulmadı, no? 5 bal sinikinde. Tek kuşabız. Üçüncü jırını da tınlayıq әлі. Belki bu sana sulayım. Шақырғына мені шығам зұр юлларға, сиңа болған хиселеріні солам шушы жырларға. Жырлап бердің дей. Жырлап бердің, кім жырлаяны мұны? Нәфқат, айт. Ne деген жыршылар yok indi bizde. Olay deyim әлі сен Илназ, қара, біздің жыршылардан күлә. 1, 2. Илназ. Ұныттым, қауышадым бұлай. Қаушама не қаушайсың? Жауап? Ринат Рахматуллин. Ей, молодец! Біріз, тыңлат әлі. Şakırgına mine, şıgam zor yollarga, sima bulan hislerini salam şu şecerlarga. Менә бит, нихаят 10 балны алдың, һәм инде күчәбез. Динар, брат, синең янга киләбез. Син
татар радиолары, татар каналлары, TMTV-ларны карыйсыңмы? Булгалы кайвак. Булгалы кай вакыт? Вакыт булганда гына инде. Ну төрле вакыт булайын, шулай. Алай булса инде белергә дә мөмкинсең, белмәскә дә мөмкинсең. Шулай итеп уенны башлап җибәрик. Беренче җыршыбызны тыңла әле. Худайыма рәхмәтле мин һәр кемгә. Әтияни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә. Güzel urazı rəhmətli min Xudayıma deyib atılsın. Ay әфәрин. Менә бит. Булганнан барда була дип юкка гына әйтмәгәннәр, тыңлау белән әйтте дә 10 балны алып та куйды. Һәм күчәбез. Худайыма Рәхмәтле мин һәр кемгә. Әтияни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә. Менә бит, шуннан да барыбыз да инде әти-әниләребезгә, әби-бабаларыбызга һәр вакытта рәхмәтле инде без. Һәм күчәбез чираттагы композицияга. Синнән сорыйм. Кая күрсәтәсез анда? Анда утыралар мәллә җырчылар дип уйладыңмы? Әйдә, Динар, кемнәр булды бу? Нинди җыр булды бу? Ишеткән бар кебек бу җырны, ләкин искә төшерә алмыйм. Бу җыр беләсезме, Ришат Тихватуллинның җырына охшаган. Сине яратсаң, бүген ярата мине. Ошаган, ләкин Ошаган Ришат шул. Тихватуллин түгел, ул җыр түгел. Ул җыр түгел. Җавап? Димәк моны белмим. Димәк, моны белмисең. Но син моны алайда тыңлап кара әле. Айон. Yazılarda seni izlerim, yazılarda seni taptım. Yazның birinci şeşegin, tiksinga özüp birdim. Yazның birinci şeşegin, Үзеп бирде. Артур Марат дуэты булды. Ишеткәнең бар инде, беләсең син булар. Ишеткән юк. Юк! Шынлап юк. Менә син буларны тыңла әле юлда кайтканда. Аларның бик матур җырлары бар. Менә шушы җырларда һәммәсе дә. Һәм инде без күчәбез 3нче җырга. Бик тирән уйларга кирип киттең әле син. Химияны искә төшереп утырам. Әйе, химияларны уйлыйсың ахыры, физикаларны, формулаларны искә төшереп. Алтын медалыңны алабыз, булай булса. Китереп бирәм кирәк булса. Бары тузан алып ят. Так. Шынлап турып әйткәндә, бу җырны хатын-кыз җырлый бугай. Әйе, ансы дөрес. Хатын-кыз җырлый. Яшь сылу шибәр кызыбыз җырлый. Юк, искә төшерә алмыйм бугай мен. Искә төшерә алмыйсың, а? Шулай димакчысы. Җавапны белмисең. Иркә түгел микән? Иркә түгел. Иркә түгел. Юк, җавапны белмим. Җавапны белмисең. Но тыңлап кара әле. Булсында Басан ишеткәнең бар микән, юк микән? Айон, куй әле безгә. Синене белән бәхетем минем, бәхетем минем. Синене белән бәхетем минем, бәхетем минем. Ишеткән булгандыр бит. Ишеткән булган, брат. Шулай шул, Эльмира Нагимова иде. Ну, борчылмыйбыз, кайфны төшермибез, әкрен генә барабыз. Мин инде сезнең яктан саубуллашып, бу якка килим әле. Ландыш, әзермесин? Әзер. Алай булса, әзер булсаң җырларны дәвам итәбез һәм сиңа тыңлатабыз. Бик матур җыр һәм син моның кем икәнен, нинди җыр икәнен әйтергә тиеш булачаксың. Айон, киттек. Соң дисеңме әллә? Кем җырлый микән? Менә оныттым. Соң дисең, Соң дисең микән җыры? җыры шундай. Әйе, җыры шундай. Ну, Җыры шундай. Соң дисең микән җыры? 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 Со
Менә ул бездә Татарстанда әле хәзер генә бер ярты еллар, берәр еллар популярлашып килә. Аны инде Башкортстанда бик яраталар, беләләр. Тел очында Башкортстанның атказанган артисты. Минем дусул. Син аны беләсең? Ну, бер, ике, Юк. өч, җавап. Соң дисең микән? Соңдыр дим шул, соңдыр дим Ландыш. Тыңлат инде безгә, бәлки тыңлаганнан соң исенә төшәр. Arada tiren kar yatan, yürek komandan seni yaratan. İki arada tiren kar yatan, yürek komandan Әйтә алмыйм. Әйтә алмыйсың инде хәзер җырны тыңлагач. Бу Әнвәр Нургалиев иде. Соң дисең микән җыры белән. Ландыш, әгәр син ачуланмасаң, соң дисеңме икән җырын белгән өчен генә сиңа 5 балл бирсәң, үпкәләмисеңме син? Юк, үпкәләмим. Үпкәләмисең инде. 5 баллны мин бит сиңа подарит иткән кебек килеп чыкты әле бу. Ярар, күчәбез икенче җырны тыңлыйбыз. Кеттек. Безнең гомер. Дилә Нигъмәтуллина буласы. Нигъмәтуллин белән Дилә Нигъмәтуллина. Безнең гомер. Сен шундый тегеландыш, бик тиз тыңлап бетердә, шуннан җавап бирсәң дә ярый. Но ашыккыч теге, мин үзем дә шундый теге. Кычытына башлыйм, әйтә алмасам. Дөрес. Һәм җавап дөрес. Булат һәм Дилә Нигъмәтуллиннар. Җыры шул булды бугай, тыңлап карыйк. Ах, менә бит белгәч рәхәт булып китә, эшкә җылылар кирип китә инде, лаймы? Ярар. Тыңлыйк әле 3нче җырны да. Ишеткәнем дә бар, беләм дә, но оныттым. Менә сиңа таба барам. Җырның исеме шулай дип атала. Сиңа барам, иркәмме? Иркәмне кирәк инде. Сиңа барам. Юк, кем җырлаганын да белмисең, ә? Җырның исемен дә белмисең. Әй Алла, юк, камин үзем дә тук. Айым. Тыңлат, истәрдә булсын. Uzun ayara, kümme yıllar indi uğradım. Barıp gitmez yıllarım ile, sina barıp gitip bulmadı. Сиңа барып җитеп булмады, сине узып кына китәргә булды инде Ландыш. Борчылмыйбыз, әкрен генә күчәбез без инде. Илназ дустым, сиңа. Син миңа калса беләсеңдер бөтен җырчыларны, дәйме? Барап карыйк. Барып карыйк, тыңлап карыйк, әйме. Булдыра алганнарын шишәрбез, булдыра алмаганнары калып торыр. Айон, куй әле безгә беренче җырчыбызны. Иркә түгел микән? Түгел микән, наверное, может, вряд ли дигән әйберләр юк. Конкрет сөйләшәбез. Иркә кызыкмагыз матурларга. Әфәрин, дөрес. Иркә кызыкмагыз матурларга. Конечно, син моны белмәсәң инде, Тистайда яшәп тә, Иркәне дә белмәсәң, оят булыр әйме? Мишәрләрне рус әйтмешли поддержать итәргә тиешләр. Шуңа күрә без күчәбез хәзер чираттагы җырга. Гүзәлия, Радик Юлякшин яныңа агылам. Әфәрин, малай, куй әле. Ой, шундый бик кызып киткән, сөндерде инде шулай безнек. Ярар, 10 балл әлбәттә синеке һәм күчәбез
Соңғы үшінші жырны тыңлаймыз да, жауапны алабыз да, ұтабыз да. Кеттік. Ғабділфәт Сафин, соңғы қыңғырау. Bir әлі медаліңні шунарға. Bütün cevaplarga dürüst cevap verip otura. Bütün sıralarga. Молодец. Yürek var kıyalamaç Üzüm kuşası yaradık Yaradık kıyalamaç Молодец. Öz okutuşusun da okuşsun da yaratıp tuyalmağın. Oyunçumuz bizden İlnaz buldu. Hem de nihayet 3. turda birge motor ettirip yırıp çıktık. Motor ettirip şırlar tıkladık. Motor ettirip şırlaştık, oynaştık. Hem indi 3 turga da netice yasap alık hadi biz. Baysınızda nice kilogram bal jıyıldı iken. Aha. İlnaz. Buna 3 turgada netice yasayımız da sana 35 bal deyip eytemiz. Sen riza mı? Riza olmuşu baya varasın indi. Eydi Dinar seniki 51 bal. 51 naşar tügel. Hem Landiş seniki 25. Ay matematik eyvet senin. Dres 25 bal. Hem indi İlnaz Murat'ın şulay yok. 50 bal. 50 bal, молодец. Mine bit her birinizin hatırları eyvet, başları eyvet işli, güçlü varabız. Hem indi 4. turga da nihayet gelip jettik hürmetli dostlarımız. 4. tur indi bizning oyuncularımızga da jengil. Qarab oturgan tomoshachilarimizga da ko'ngilli. Hatta menga da bek rahat, bek joyli o'yin bo'lsa, bunda endi siz o'zingiz azirlab kelgan eng motor jirlaringizni bizning tomoshachilarimizga bo'lak etasiz, jirlaysiz. Kompyuter sizni tinglab tekshirib tura, ol oxirdan bayani qo'ya sizga. İlnaz, rahim eteli, шығали. Senden başlap jiberik, oyağın bek жеңіл болды. Bizning tomoshachilarga, dostlarımızga jırlау kitapşırığına nindi jır әзірләп келдің? Ұшырашулар. Ұшырашулар деген? Әйдә, ұшырашулар болғаш, бір ұшырашу бір ғұмыр дейлер, рахатланып сыздыр әлі жырыңны. Біз тыңлап отырайық. Опа! Siz dostlarga Uz etip yakın idi Fizik birge şır dünyası Yürekli yalqın idi İlham ya uçraşular Kuzga kuz qarashular Min jırlarmın siz tınlarsız Yürekge davası var İlham ya uçraşular Siz tınlarsız yürekte davası var Yansın yürek yolsun şadlığı Yaşlı yağmur tüsülü Altın gümüş bilen tügil Balık jır bilen kışlı İlham bir uçraşular Kuzga kuz qarashular Jırlarmın siz tınlarsız Yürekte davası var Sizning için jırlar jırlayım Minnen bülek şulu bulasın Yürgen yollar şitke tügil Sizge ilken yol bulsun İlham ile uçraşular Kuzga kuz qarashular Min jırlarmın siz tınlarsız Yürekte davası var İlham ile uçraşular
Şundan da yürekке davası var jırlarının. Jırның davası yürekке olmasa, onu biz jırlamasayık da, tınlamasayık da. Şundan da bek zor rahmet motor jırların için. Hem indi mine oyunga davası bula. Eğer kompüter sana bek көп bal koysa, şulay etip iktibar ekranlarda qarayıq әлі, bizge neçe bal verir miken? Oh, mine biz 90 bal. Bir ışıraşular deb jırlap turib 90 bal atqaş aybet indi. Tak, yarar. Hem indi biz dinar birat seni şakırıp çıqarıq әлі, rahim etelim. Sen de indi bizge boş kul bilen kelmegensindir. Köşteneşler alıp kelgensin, jırlar alıp kelgensindir. Nindi jır bülek etesin bizge? Qaytçı irkem, qaytçı yanıma bro. Ah, bek motor jırlarımızның bir saçından da qaytçı irkem, qaytçı yanıma degen jırını kettik bir gelep. Birsek güzelep, üsken jirini izlep, kuşlar kayta tuğan yağına. Birsek güzelep, üsken jirini izlep, kuşlar kayta tuğan yağına. Ara yakını tügel, seni güdek güngel, payçı irkem payçı yanıma. Ara yakını tügel, Payçı yanıma. Dağın gitte kızlar, kökte dügeli yazlar, sulanıp kütken şağımda. Dağın gitte kızlar, kökte dügeli yazlar, sulanıp kütken şağımda. Yürek dişek düzer, olu bildiğimi düzer. Sen bakmazsan irkem yanıma. Yürek dişek düzer, olu bildiğimi düzer. Sen bakmazsan irkem yanıma. Tek kızlar, küpte dügülü yazlar, jıl yakta allar kuşlarlar. Kabıt tek kızlar, küpte dügülü yazlar, jıl yakta allar kuşlarlar. Yürekli şek düzer, ulu bildiğimi düzer. Sen baytmazsan irkem yanıma. Yürekli şek düzer, sen bakmazsan irkem yanıma. Ara yakını tügel, seni güdek güngel, payçı irkem payçı yanıma. Ara yakını tügel, seni güdek güngel, payçı irkem payçı yanıma. Payçı irkem payçı yanıma. Payçı irkem payçı yanıma. Ay, mine bit qaytçı irkem qaytçı yanıma deb kimlerligine şakıra iken ol. Elbette kuşlarını yaz jite betedi, kuşlarını şakırasаңдар endi. Көңіл size yaz, beyram başlana hazır. Bik motor, bik zor rahmet motor jırыңа. Hem indi şoшу jırга bizning karaoke aparatı neçe bal koyar miken? İhtibar ekranlarda. 88 bal büyük evet bal indi bu. Bu Urus aytmışlı biz kanışsız tanlata.
Ландыш! Сен sıra секретте тұрасың. Мен кәйіфләрні шектеп кенә сұрамақшы едім. Кәйфләр бик әйбәт. Кәйіфләр әйбәт. Жыр әзір инде, әзірләп Жыр кел. әзер. Жыр әзір, барсы да әзір. Үзең дә әзір. Нинди жыр? Айрат Сафинның Сағындым ауылымны. Авылны сағындыра да. Әне яшны. Сағындыра. Авылны сағынабыз инде. Ит белә бәрәңге бетү белән. Әйдәле, рәхим ит әле. Иң матур жырны безгә бүләк итеп кит әле. Сағындым, сағындым ауылымның Ям-яшыл ширемле урамын Шул урам буйлатып Кайтканда уйланып Яшьлеккә кайтканы күк буламын Шул урам буйлатып Кайтканда уйланып Яшьлеккә кайтканы күк буламын Кырларын, тургайлы киң басу юлларын Шул юллар узганда, тургай жыр сызганда Хәтерлим яшьлегем елларын Шул юллар узганда, тургай жыр сызганда Хәтерлим яшьлегем елларын Сагындым авылымның күлләрен Бөдрәт тал иелгән киң ярын Сандугач, сайрагач, күңелгә мынтылгач Искә алам яшьлегем таңнарын Сандугач, сайрагач, күңелгә мынтылгач Искә алам яшьлегем таңнарын Сагынам, сагынам авылымның Яшьлектә из калган җирләрен Кайтканда эзлимен, эзләми түзмимен Яшьлекнең табылмас җирләрен Кайтканда эзлимен, эзләми түзмимен Яшьлекнең табылмас җирләрен Сагынам, сагынам авылымның Ям-яшел ширемле урамын Шул урам буйлатып, кайтканда уйланып Яшьлеккә кайтканы күк буламын Шул урам буйлатып, кайтканда уйланып Яшьлеккә кайтканы күк буламын Яшьлеккә кайтканы күк буламын Яшьлеккә кайтканы күк буламын Шуннан да авылга, яшьлеккә кайткан кебек булып киттек, Ландыш. Рәхим ит әле, утыр әле син. Инде бу матур җырга безнең компьютерыбыз бик күп бәя бирер микән, күпме бирер икән? Шуны да карап узыйк әле без. Игътибар экранга, Ландыш. Әйбәт, 87 бал, бик әйбәт бал инде бу, 87. Яхшы. Так. Менә аңлап торалар инде алар үзләре. Сразу карау белән сикереп тә торды Илназ. Һәм инде син баскач бөтенләй зур икән. Илназ, нинди җыр әзерләп келдең безгә? Әнкәй мендәрләре. Әнкәй мендәрләре. Ох, бик матур җыр. Рәхим ит әле, әнкәйнең мендәрләрен дә искә алыйк әле бер авылга кайткач.
әнекәйемнең матур истәлеге, туй бүләге, мамык мендәрләргә. Ахыры сеңеп калган әнекәйемнең дуга сүзләре. Бар булыгыз балалар ди, бар мендәрләр әнекәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә, әнекәй рухы изге теләге. Бар булыгыз балалар ди, бар мендәрләр әнекәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә, әнекәй рухы изге теләге. Туган җирем сине сагынганда, ишетәм мин казлар тавышын, үткәннәрне барлап хәтеремдә бала чакка кайтып барышын. Бар булыгыз балалар ди, бар мендәрләр әнекәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә, әнекәй рухы изге теләге. Каз йылыткач инеш буйларында, әнекәй көзен мамык очырган. Бәхет теләр ак мамыктан, әнекәй безгә диеп мендәр тутырган. Бар булыгыз балалар ди, бар мендәрләр әнекәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә, әнекәй рухы изге теләге. Бар булыгыз балалар ди, бар мендәрләр әнекәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә, әнекәй рухы изге теләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә, әнекәй рухы изге теләге. Әнекәй рухы изге теләге. Ах, Илназ, менә дигән җыр шәп, молодец, Илназ, молодец. Менә бит. Әнкәйләргә мәдхия, чыннан да. Әниләр инде безгә изге җанлы кешеләр, аларга һәрвакытта без баш иябез, рәхмәт әйтәбез. Һәм шушындый матур җырларга гына күмеп торырга тиеш тә инде без аларны. Һәм әниләрнең ярдәме компьютерның теләге белән безгә ничә бал куерлар икән. Тыңлыйк әле, карыйк әле. Монда малай, сезнең барыгыз да гел. 90-да 88-да 87 генә. Берегез дә аска төшмәде. 88 бал бик әйбәт бал инде бу. Хәзер инде менә ниһаять 4 турда ахырына якынлашты. Барысы да ничек матур иттереп башланып киткән булсак, матур иттереп ахырына да килеп җиттек. Хәзер кайсыгыз беренче урында, кайсыгыз икенче, өченче, дүртенче урында икәнне нәтиҗә ясар вакыт та килеп җитте. Әйдәгез әле, тыңлап узыйк. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Менә инде дуслар, ниһаять матур иттереп башлап җибәргән булсак, инде әкрен генә ахырына да килеп җиттек. Хәзер сезнең балларны әйтеп узыйк әле. Безнең 112 бал белән 4нче урынны яулаган кызыбыз Ландыш Ильясова. Рәхим итеп чыгып бас әле, Ландыш. Һәм
indi 3. orunda %25 bal iyesi İlnaz Hizmetullin. İlnaz rahmet çıkıp basın. Hem indi 2. orunda %38 bal bilen İlnaz Gıbadullin. İlnaz çıkıp basarı. Bizim ornuna. Hem indi %39 bal iyesi bizning 1. orunda Dinar Mingaliyev. Rahim etiniz. Bizingizning o'rinlaringizga basыңыз. Hem indi sizga birigizde burchilmag'iz. Kim 4-chi, 3-chi, 2-chi o'rinlar oldi, sizga maxsus bo'lak bizning Iva Mebel fabrikasidan sizga maxsus sertifikatlar topshiramiz. Rahim etib qabul etiniz. Hem indi 1. o'rin yo'llagan o'yinchimiz albatta bo'laksiz qolmay, anarga maxsus sertifikat TMTV kanalından shunday o'zining eng motor jirini chertib, TMTV tele ekranlaridan ko'rsatuv mumkinchiligi bor. U bizning Dinar brat senga topshirilacak. Hem indi 1. o'rin yo'llagan kishi bizning qarab o'tiruvchi tomoshachilarimizga 1-2 kalima so'z da aytib o'tsang, bek o'rinli bo'lar edi. Нәрсе айтасыз келе енді. Барыңызға да бек зор рахмет. Шақыруыңыз үшін барыңызға да рахмет. Рифат шынды көңіл алып баруыңыз үшін бек зор рахмет. Шын аттырып алғанда, телевизордан қарағанда бек жеңіл кебек көріне. Ләкин дә менә бу креслоларға келіп отырғаш, біздің нешіктір қорқу келіп түшә башыбызға. Рахмет барыңызға да. Үзеңә рәхмәт, рәхмәтеңә рәхмәт. Шыннан да җәмәгать монда килеп уйнаганда инде әзгенә дулкынлану да бар. Ләкин монда килеп уйнау теләге сезнең һәммәгездә дә бардыр. Булса, рәхим итегез. Сезне дә шушы ук сәхнәдә, шушы ук бинада көтеп калабыз. Җырларыгызны, фотоларыгызны, видеоларыгызны безнең электрон адресларыбызга юллагыз һәм сездә безнең белән нәкъ шушы җырлау тапшыруында катнаша алачаксыз. Инде бүгенге матур уен өчен у егетләргә, кызларга бик зур рәхмәт әйтеп, без инде уенны төгәллибез һәм уен ахырында чыннан да миннән дә бер махсус бүләк җыр яңгыратыйк әле. Фирза Мортазин, Эльвира Җәлилова, барыбыз да бер тигез. Әйдә! Xuday бар иткән җиһанны, яраткан ул һәр кемне. Без барыбыз да бер төрле, язмыш аргына төрле. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймай йөрибез. Бит Худай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймай йөрибез. Бит Худай каршысында барыбыз да бер тигез. Батыры бар, ямсизе бар, мәлсизе. Вакыт җиткәч Худай үзе тигезле юл һәр кемне. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймай йөрибез. Бит Худай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймай йөрибез. Бит Худай каршысында барыбыз да бер тигез. Шатлык бирә, бәхет бирә, кайгы сагышын бирә. Җирдә яшәү сынау гына, мәңге яшәрмен димә. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймай йөрибез. Бит Худай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймай йөрибез. Бит Худай каршысында барыбыз да бер тигез. Бит Худай каршысында
Barımız da bir tigiz Barımız da